Хайырлы иртә. Эфирда яңалыклар программасы, студияда Гөлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Белем йортлары артты. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов 2 яңа мәктәп ачу тантанасында катнашты. Кукмараның игелеге махсус хәрби операциядә катнашучыларга Кукмара районы 64 тапкыр гуманитар ярдәм алып барган. Кунаклар көтәбез. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры Казанга зур гастрольләргә җыена. Сигезенче ноябрь иртәсендә без булса корлы кышка диелә халык санамышларында. Әйел көннәрендә исә Татарстанда уртача температура нормадан 4-6 градуска югарырак була. Республиканың көньяк-көнбатыш районнарында термометр баганалары 9-га кадәр күтәрелә. Бүген урыны белән яңгыр, көндез температура 5-7 градуска кадәр җылы була. Якшәмбе көнне республикада явым-төшем көтелми, көндез температура +3, +5 градус җылы. Казанда 7 ноябрьдән 12-сенә кадәр су спорт төрләре сараенда кыска арада суда йөзү буенча Россия чемпионаты уза. Бөтен илдән 1000-нән артык спортчы чемпион титулы өчен көрәшә. Ярышлар барышында 48 бүләк комплекты уйнатыла. Сезонның төп стартында Россия лидерлары, Олимпия уеннары призерлары, дөнья һәм Европа чемпионнары, рекордсменнары катнаша. Приз фонды 14 миллион сумнан артып киткән. Россия чемпионаты нәтиҗәләре буенча сезонның иң көчле йөзүчеләре һәм ярышлар кластерында җиңүчеләр билгеләнә. Бу старт шулай ук Россиянең су спорт төрләре федерациясе өчен дә истәлекле. Ул үзенең беренче туган көнен билгеләп үтә. Нәкъ менә кыска арада суда йөзү буенча Россия чемпионаты Берләшкән федерация җиңүләре тарихында башлангыч нокта булып тора. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов 2 яңа мәктәп, Казандагы 123-нче физика-математика лицейын һәм Чаллы шәһәренең Мәләкәс Аръягы районында 39-нчы күп профильле мәктәпне ачу тантанасында катнашты. Тулырак алдагы язмада. Йөз 23-нче физика-математика лицейы Казанның Совет районындагы Лето трак комплексында урнашкан. Бина 1224 урынга исәпләнгән. Ул яшьләр һәм балалар милли проекты кысаларында төзелгән. Лицейда укыту өчен заманча шартлар тудырылган. Татар һәм чит телләр кабинетлары, озайтылган көн төркемнәре өчен уен бүлмәләре, актлар залы, шулай ук аз хәрәкәтләнүче укучылар өчен җайлаштырылган сыйныфлар. Әлеге лицей ул шын гражданнарына, шын патриотларына үстерү үзәге булачак һәм әлеге максатка безнең педагоглар барлык ресурслар, үзләренең тәҗрибәләрен, үзләренең белемнәрен кертәчәкләр һәм бөтен көчләрен әлеге максатка куячаклар. Шулай ук Татарстан рәисе видеолимтә аша Чаллыдагы 39-нчы мәктәп эшенә старт бирде. 2 мәктәпкә дә компьютер җиһазлары алуга сертификатлар тапшырылды. Чаллы шәһәрендә мәктәп ачылышында Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин катнашты. Казан лицейында исә Рөстәм Миңнеханов уку сыйныфларын карады, укытучылар белән аралашты. Алия Галиуллина, Максим Бахарев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга күчәбез. Һәр шимбә Татарстанда традицион авыл хуҗалыгы ярминкәләре уза. Көзге ярминкәләр 28 декабрьгә кадәр дәвам итә. Биредә фермерлар авыл хуҗалыгы оешмалары җитештергән әйберләрне кулай бәядән сатып алырга мөмкин. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре кече һәм урта эшмәкәрлеккә ярдәм итү максатыннан үткәрелә. Бу нәтиҗәле һәм конкурентлы икътисад илкүләм проекты бурычларына туры килә. Республикада махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм даими рәвештә бара. Кукмара районы волонтерлары 64 тапкыр гуманитар ярдәм алып барган. Киләсе сәфәргә алар 13-нче автомунчаны Ижаудан Кукмарага берничә көн элек кенә китерелгән автомобильне әзерлиләр. Алдагы модельләр кебек үк бу автомунчага барлык кирәкле әйберләр дә тутырыла. Кием салымны юу өчен кир юу машинасы да урнаштырыла. Төзелеш эшләре белән беррәттән волонтерлар актив рәвештә гуманитар ярдәм җыя. Хәрбиләрдән даими рәвештә гаризалар килә. Чакыруларга күбрәк кеше җавап биргән саен, волонтерлар тизрәк солдатларны барлык кирәкле әйберләр белән тәэмин итә ала. Берничә минуттан дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз.
10 ноябрьдән 16-на кадәр Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрының зур гастрольләре уза. Алар Россия мәдәният министрлыгының бөтен Россия гастроль концерт планы нигезендә оештырылган. Бу хакта тәфсилләбрәк сөйләр өчен студиябезгә Башкортстан Республикасының халык артистлары Хөрмәтулла Үтәшев, Римма Каһарманованы чакырдык. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара.